Siz Tatarlar tapşırın qaraysiz, Toyda Flora Abdullina, İsanmisiz programda көтерілешек темалар. Финляндия, Эстония, Чехия, Литвада ғымыр етуші татарлар бірінші тапқыр Латвияда ұшырашты. Мәдәни көпір салынды. Финляндиядағы яшәүче татарлар белән Латвия татарлары бірінші тапқыр көрішеді. Свердловск өлкәсендә иҗат итүче җирле каләмияләре Красноуфимск сәхнәсендә чыгыш ясады. Сөйімбике образын керамика сәнгате аша тасвирлаучы рәссам Нурания Алимова сувенирларын татарлар яшәгән төбәкләргә таратырга җыена. Шәхсләр сәхифәсен туган ягын гөлләр иленә тиңләүче шагыйрә Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Гөлшат Зайнашева исәлеген әзерләдек. Сирдәшче, фикердәшче, ярдәмчел татар хатын-кызларына хас сыйфатларга ия булган Гөлшат ханым Зайнашеваны оныклары Гөл әни дип дәшкәннәр. Һәр буын вәкиле белән аңлаешлы телдә сөйләшә алган. Сәнгать әһелләре аның өендә еш кунак булганнар. Аның җырларында кайберсендә гадилек тә бар, диючеләр дә бар инде. Гадилектән куркырга кирәк түгел. Ләкин ул гадилектә дә бик зур мәгънә бар. Шул мәгънә булганга күрә алар бит яшәп киләләр. Һәм шушы гади җырлар халык өчен таралып китә торган җырлар арасында нинди зурлары бар бит әле. Татарстанның халык артисты Искәндәр Биктагиров хәзер элекеге җырлардагыча аралашу җитенкерәми. Гөлшат ханым кебек фикереңне тыңлап, киңәш бирүче шәхесләр сирәк шул диде. Шушы җыр аша җибәрәмсә. Әгәр дә башка бер милләттә Сара Садыкова кебек, Гөлшат Зайнашева кебек хатын-кызлар булса, аларны инде күптән дөнья күләм күтәргән булырлар иде. Ләкин җәмәгать, беләсезме, кеше бит ул кешенең өстенә басып түгел, ягъни төфрек түгел, кешене күтәреп кенә күтәрелә ала милләт. Шуңа күрә мин иң беренче рәттә бу китапханәчеләргә, биредә оештырган кешеләргә зур рәхмәтемне белдерәм. Шагыйрә Нәҗибә ханым күңел хатирәләрен яңартты. Хатын-кызларга карата булган мөнәсәбәтне уңай якка үзгәртергә вакыт җиткәндер диде. Гөлшат Зайнашевага атап язылган шигырен укыды. Искә алу кичәсен Казанның 13нче китапханәсендә уздырулары очраклы түгел. Нәкъ биредә шагыйрәнең музее эшләй. Аны китапханә мөдире бар гомерен мәдәният өлкәсенә хезмәт итүгә багышлаган. Сания ханым Минкины оештырган. Каләм ясенең туган көнендә ул 13нче гыйнвар Коръәндә укылган. Китапханәнең даими укучылары алар рус милләтеннән татар телендә Гөлшат Зайнашеваның җырларын башкардылар. Сара Садыкова фонды директоры Әсгар Шакиров Алиха затларга хаҗдан кайткан бүләкләр тапшырды. Искәндәр Биктагиров Гөлшат ханымның соңгы көннәренә кадәр аралашучылардан. Ул кайгылы хәбәрне Чиләбедәге сәфәре вакытында ишетә. Зыялылар клубында җыр бара. Китмә сандугашны җырлыйлар. Бер җегет җырлый. Шуны мәйтәм, ничек чыгып әйтергә, миңа шалтыратты хатын, тормыш иптәшем Гөлшат Зайнашева вафат булды дип. Менә шул җыр бетүгә мин чыктым да, җәмәгать менә беләсезме бу җырны? Нинди матур җыр? Беләбез дип алкышлар белән күнделәр инде бу башкаручыны. Һәм менә шушы җырның авторы, шигырь авторы Гөлшат Зайнашева вафат булды дигән кайгылы хәбәрне миңа әйтергә туры килде. Танылган җырчы педагог Мингол Галиев Гөлшат Зайнашеваның 30дан артык җырын башкарган һәм хәзердә алар репертуарында, шәкертләрендә аның җырларында тәрбияли. Һәр җирдә үзенең кешелеклелеге белән һәм иҗади яктан ничектер самимилеге белән аерылып тора иде. Җыр ул бит гаҗәеп, бөтен шигырьдә җырга бармый. Җыр үзенең
төгәллеге һәм гадилеге аңлаешлылыгы белән аерылып тора. Һәм менә безнең татар җырында кайсы вакытта әйтәләр инде менә татар җырының беренче башы аның ничектер эчтәлексез, икенче яртысында менә фикер туа дип инде. Теге мәсәлән табигать белән башлана, аннан күчә инде эчтәлегенә дип. Ә минем карашка ул вакытта күптәннән бирле белән җырның, кеше фикеренең, менә бу кешенең халәтенә күчү табигатьтән башлана. Татарстанның дәүләт бүләге лауреаты, иqtisad фәннәре кандидаты Марс Әфәнде Гаитов Гөлшат Зәйнәшеваның туганы исемен мәңгеләштерү юнәлешендәге эшхәмәлләре белән таныштырды. Киртәләрне ырып-җырып чыгып булырмы, билгесез диде. Сәүдәгәр гаиләсендә дөньяга авыз салган Гөлшат ханым ятимлектә үскән. Аңа халык дошманы баласы дигән мөхөр дә сугылган. Хәтта аны педагогия институтыннан куып чыгаралар. Куып чыгаралар, әмма Туишев, аның директоры, ул чагында институтның, ул бик яхшы укыган була, эзләп алып, табып, яңадан аңа укырга рөхсәт бирә. Гомер юлында кыенлыкларын аны бары үз башыннан кичергән кеше генә аңлыйдыр мөгаен. Тормыш үзе кешене шагыйрә язучы итә. Тормыш үзе. Мин аннары инде укып, эшли башлагач, ничек дип әйтергә инде, өлгереп җиткән кеше булгач язып киттем, ныгытып. Мин әле аның туган җортын фоторәсемгә төшермәкче булган идем, әмма җимергәннәр инде. Аның беренче каты кибет иде, икенче каты нараттан агач йорт. Хәтта Сарман җитәкчеләре алыгыз Гөлшат апа, ул җортны үзегезгә алыгыз дип җөрделәр. Ул кирәкми миңа ул җорт дип алмады. Әтисе өчен менә әтисе үлеп кала бит инде. Ул балаларга шушы исән калганнарына 8000 акча бирделәр. Ул акчаны Гөлшат апа үзенә алмады, апасына, башка туганнарына бүлеп бирде. Әтисе Архангельск өлкәсендә мәңгелеккә кала. Гаепсез булганлыгы ачыклана, ул вакытта инде соң була. Гөлшат ханым Зәйнәшева вафатына берничә көн кала, кызы Алсуга васиятен әйтә. Васиятында булай әйтелгән: кешеләр, яратыгыз бер-берегезне, ярату озынайтыр гомерегезне. Менә шул сүзләрне гранит һәйкәлгә аның кызы һәм кияве уйдырып яздырдылар инде. Иҗатташлары, фикердәшләре, яраткан тамашачысы, шагыйрә, драматург Габла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Гөлшат Зәйнәшеваның исеме мәңгеләштерелсә иде дигән теләкләрен юллыйлар. Алар менә инде 6 ел шагыйрә укыган гыйлем учакларына мемориал такта урнаштыру мәсьәләсен күтәрә. Һәм Казанның бер урамы шагыйрәнең исеме белән аталырга хаклы диләр. Хәзер татарлар тормышында булган вакыйгаларга кыскача күзәтү ясарбыз. Татарстан мөселманнары диния нәзарәтен кем җитәкләр әлегә билгесез. 3 ай эчендә мөфтилеккә кандидатлар билгеләнергә тиеш. Узган пленумда Татарстан мөфтие Госман хәзрәт Исхаков үз теләге белән отставкага китте. Казан Федераль университетының татар филологиясе һәм тарихы факультеты татар галимнәре истәлегенә багышланган төбәк-ара фәнни-гамәли конференция узарга җыена. Ул март аена планлаштырылган. Татар-башкорт дөньясында танылу алган җырчы Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты Фәннәли Әхмәтов гомеренең чираттагы матур урынына җитте. 60 яшь тулу уңайнан Башкортстанда чаралар башланды. Узган елның декабрь айы азагында Татарстан президентының рәхмәт хатына да лайык булды. Аны Татарстан илбашы Рөстәм Миңнеханов Уфага эш сәфәренә килгәч җырчыга үзе тапшырган иде. Кызлар таный безнең тавышны. Алдыда безнең белән бергә булыгыз. Biz татарлар нәсел тамырыбыз Кыпчаклардан килә, Булгардан, Азияны, Европаны гизгән төркиләрдән килә, хуннардан. Бийек Булгар иле, Алтын Урда, шанлы дәверләре халкымның, Хаҗи Тархан, Сибир, Кырым иле, Казан иде данлы ханлыгың. Казан ханлыгының варислары, шуңа да без Казан татары үз дәүләтен, мал-мөлкәтен җуеп,
рухын саклап калган татары. Мин дә шул татарның бер баласы, Казан арты дигән төбәктән. Халкым өчен рухи бишек булып, әдәби тел биргән төбәктән. Шул яклардан уза Сибир юлы, Казан суы агатын гына тизелешкән татар авыллары, Ашык яры Шушма буена. Шул якларда Әтнә, Арча, Балтач, Кинәр, Мәңгәр, Дөбьяз, Кушлавыч, халкым горурлыгы бүйүк Тукайыбыз туган иш. Мәрҗәннәре биргән мәрҗәнине, курсаларда туган Курсавый, һәр авылда шәхесләре калка, излисе дә түгел әллә ни. Шәхесләр үскән мәдрәсәдә, Ташкичүдә, Түнтәр, Кышкарда, Гади, мәгърифәтле авылларда, иң караңгы авыр юлларда. Сейдәш тукымнары шул яклардан, Габәшиләр шуннан, Садрилар, иске Казан чишмәләре изге, суларында ахры нидер бар. Изгелеге бардыр. Һәм дә бардыр матурлыкка мәхәббәт. Шул булмаса туар идемени Гомәр, Сибгат, Гариф, Мөхәммәд. Игенчеләр, һөнәрчеләр ягы, иҗат тәменен дә беләләр. Йортлар балкый иман нуры белән, шилтәрләрдән чәчкә үрәләр. Нәкъ шул якта, Шушма буйларында, нәсел башым авылым Тавзарда. 11 бабам шунда гомер сөргән, укымышлы булган, алар да. Нәселең кем дип сорыйлар миннән, нинди милләт, кайсы яклардан? Һәр чак горурланып җавап бирәм. Татармын дим, Казан артыннан. Бу көннәрдә Мәскәүдә гомер итүче татарлар Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры спектакльләрен карады. Һәр очрашу үзе бер ачышка тең. Залда алмат шәрлектә урын юк. Сәфәрләрен татар әдәбияты классигы Фәтхи Бернашның Яшь йөрәкләр спектакле белән башлап җибәрәләр. Анда беренче бөтендөнья сугышы чорында авылдагы татар яшьләренең тормышы тасвирлана. Артистлар әлегедәй очрашуны яңа ел бүләге буларак кабул иткәннәр. Тамашачы белән аралашу, Мәскәүнең кече театр сәхнәсендә чыгыш ясау тәэсирле. Актерлар белән тәҗрибә алмашуда файдага гына. Мәскәүгә дулкынланып киләбез, яратып киләбез. Малый театр Мәскәүдәге иң матур биналарның берсе, җылы, ягымлы. Безне Мәскәү тамашачысы яратып кабул итә. Малый театр һәм безнең Камал театрының уртак, аларга инде хәзер алар иң олы театр Россиядә санала. Без милли театрлар арасында шулай ук иң олы театрларның берсе. Безгә 105 ел туды. Шуңа күрә бу минемчә очраклы түгел, бу язмыштыр. Бу язмыштыр, менә безне малый театр белән булай дуслаштырган, кем дуслаштыргандыр. Менә ул ниндер монда Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте дип әйтәсе килә. Мәскәүдә гастрольләре башланганчы Галиәскәр Камал театры артистлары Латвиядә сәфәрдә булды. Заманында театрның баш режиссеры Марсель Сәлимҗанов гастрольләргә йөреп калыйк, әле чыга алмаган заманнар килер дия торган булган. 20 ел вакыт узган. Көндезге очрашуда ул кече залда үткән театрның баш режиссеры Фәрит Бикчәнтәев халыкның күплеген күреп, безгә бу күрешүне дә зур залда оештырырга кирәк булгандыр дигәч, тамашачы без идәндә дә утырырга әзер. Яраткан артистыңны күрү үзе бер бәхет икәнлеген аңлаткан. Алай булмаса, татар театры гастрольләрен ишетеп, дөньяның төрле илләреннән татарлар Латвиягә җыелыр иде микән. Алар бу күренешне тарихи көнгә тиңлиләр. Латвияда җыр бәйрәмнәре еш уза, латыш халкы елның нинди фасылына да карамастан, урамнарда үз моңнарын яңгыраталар икән. Татар халкы да җырсыз, моңсыз, театрсыз яши алмый. Бирдәгеләр Галиәскәр Камал театры артистларының килүен 20 ел көткәннәр. Бер күрешү, бер хөрмәт дип кабатлап. Чыннан да тарихи вакыйга очрашуның шаһиты булырга Латвияда яшәүче татарлар гына түгел, Финляндия, Эстония, Чехия, Литва, Калининград өлкәсендә гомер итүче милләттәшләребезне дә күрергә мөмкин булган. Финляндиядагы яшәүче татарлар белән
Latviya татарлары birinci tapkır görüşeler. Sizge rahmet. Finlandiyada yaşaучылар мәдәни бүләкләрен, җыр китапларын, 900-гә якын халык әсәрләре җыелмасын алып килгәннәр. Аны Финляндиядә гомер итүчеләр үзләре нәшер иткәннәр. Мин үзем күп балалар белән эшлим инде. Минем фикерем, милләт ул балаларда туарга, аиләдә туарга мәҗбүри. Сүздә юк, татар театрының бүләге ул спектакльләр, яшь йөрәкләр, тетсез күке, кара чикмән. Алар Чехов исемендәге рус театрында уйнала. Дөресен әйткәндә, барганда үзем истән уйлап та куйганым, мин әйтәм, шул хәтле еракка барып йөрү кирәк микән дип, кайткач мин әйтәм, менә шул ягы әйбәт булды. Татарлар берсен-берсе күрделәр. Алар анысы тагын шуны да әйтергә кирәк, менә безнең яңа гасыр телевидениесенең читилгә чыгу аркасында безне bütün tomoshachilar tanıylar. Estoniyadan, Latviyadan, Litvadan bulsun, Finlar bile de bile indi olar, ilikten uktanış bizning bilen. Şuna göre biz özümüzün tomoshachilar arasında yürüdük. Күндүзгү сәгатькә килүчеләр өчен айрым программа әзерләнгән. Мәшһүр артистларыбыз җырларга да, биергә дә, яраткан әсәрләрен яңгыратырга да өлгергәннәр. Жыл элек без матур гына каршы алганнары. Менә хәзер 20 жыл узгач, жаңадан бездә алар кунакка киттеләр, бик матур чыгышлар ясадылар. Икенчедән, бигрәк тә безгә күңелле шуннан, что минем хатыным Салих Сайдашев, композитор, авыл музыкаль җитәкче, шапты ул туган кеше Салих Сайдашевның. Шуңа күрә без бик сөенеп каршы алдык. Жыладык да, көлдүк да. Biz бик шат рәхмәт, и biz Алла кушса, тагын да шундый возможность булса, biz Алла кушса, да, барабыз. Чит илдә яшәсәк тә, чит илдә дә татарлыкны һаман исбатлау өчен авыр вакытларда да югалып калмыйбыз. Һәм минем туган якларыма, үземнең Сарман якларыма, Газизенкәемә, туганнарыма кайнар сәламнәремне җиткерәсем килә. Җылы мөгалимәдә барган очрашу дәвамлы булырга охшаган. Я надеюсь, что эти гастроли, они не будут последними, это уже будет, как правило, хотя бы раз в 2-3 года мы будем... Ригада сәнгать әһелләре белән очрашуны 2-3 елга бер мәртәбә оештырырга ниятлибез. Зәфәр әфәнде Зәйнуллин Латвиядә Татарстан вәкиле, әтисе отставкадагы полковник, язучы Зәки агага заманында бу илдә хәрби хезмәттә булырга туры килгән. Күңел хатирәләре яңартылды. Безгә үзебезнең телне сакларга кирәк. Чыгарып башы салырга кирәк. Җир өчен, тел өчен. Шепкинчылар сабакташларын да очратканнар, фикер алышулар күңелләрендә сакланыр. Бер нәрсә белән шаккатырды. Хәзер ул пенсиядә икән. Минем ди менә бүгенге шикелле рәхәт яшәгән чагым булмады. Мин хәзер пенсия алам ди. Һәм теге исемнәр өчен ул безнең теге халык артисты инде Латвиянең аның өчен махсус стипендия бирелә. Ни өчен за заслуги ди. Шуннан соң мин ди Россия гражданлыгы кабул иттем. Соңгы вакытта һәм Россиядән даими пенсия биреп торалар ди. Мин 3 җирдән алам. Раул әфәнде безнең белән булган әңгәмәдә Юрмалыга сәфәр кылу, диңгез һавасын сулаулар үзе бер тарих ел язмасына тиң диде. Очрашу һәр вакыттагыча бөек шагыйрь Габла Тукайның туган тел җыр башкару белән төгәлләнгән. Татар кайда гына яшәсә дә Казан ханбикәсе Сөембикә образын күңелендә саклап, буннан буңга тапшырып килә. Галимнәр Сөембикә белән бәйле мәгълүматлар туплый, рәссамнар картиналарга тасвирлый, халык риваятләре аша яшәтә. Гомумән һәр кемнең үз Сөембикәсе бар. Күңел бизәкләре сәхифәсе. Ата-бабаларыбыз һәр чорда да керамика сәнгате белән кызыксынган.
Археологик казу эшләре вакытында табылган шүлмәк, башка төр савыт-сабалар тарихны билгеләргә ярдәм итә. Гомумән, Казан осталар, сәүдәгәрләр каласы дип юкка гына әйтелмәгәндер. Еллар үтә тора, борынгы һөнәрчеләр генә кимегән. Хәзер инде әйтик, керамика сәнгате белән шөгыльләнүчеләрне күрү сирәк күренеш. Рассам Нурания Миргаҗан кызы Казанда туып үскән. Язмыш кушуы буенча Бакуда яшәргә туры килә. Һәм андагы сәнгать фондында эшли. Алар керамикадан курчаклар ясаган. Шет илдә яшәгәндә бит инде сагынасың, туган илне, туганнарны, башка һаман татар уйлар килә иде, татар рәсемнәр булып чыга иде. Уста шүлмәкләргә калфак кигезергә дигән фикергә килә. Дөрес хуҗасы ачулана, соңыннан сәнгате югарылыкта эшләнгәнен күреп, без аларны биредә яшәүче татарларга бүләк итәрбез дигән. Бакуда Россия вәкиллегендә туган тел күргәзмәләрендә катнашкан. Менә шундый күршәк килеп чыкты. Татар кызына ошап китте. Анарга инде Сөембикә. Әлеге шөгылен, ягъни сөембикәләрне ясавын Казанга кайткач та дәвам итә. Менә инде 11 ел үз фатирында сувенирлар эшләү белән мәшгуль. Башта аңнам иделәр, нишләптер бу күршәкләрнең куллары да юк, аяклары да юк дигәйделәр. Үз остаханәм булса яхшы булыр иде, теләүчеләрне дә өйрәтер идем диде. Бакуда керамика сәнгате алга киткән. Казанда 2 оста белән очрашкан. Алар да үзләре өчен генә диярлек әлеге һөнәр белән шөгыльләнәләр икән. Гөле менә шулай әйдә эшләп, инде пешерәтеп булмас инде, конечно, естественно. Вот уйларым бар. Мастерской ачырга. Останың уй-фикерләре байтак, кирпегә дә түбәтәй кигезергә ниятли. Авторлык эшләрен татарлар белән булган очрашу күргәзмәләрдә очратырга мөмкин. Миңа әйтәләр, бөтен күршәкләр сезгә ошаган дип. Поэтому бик тырышмыйм үземә ошатырга. Әти-әнисенең фатихасы белән теләүчеләрнең сурәтләрен фоторәсемнәре аша тасвирлый башлаган. Бу чүлмәккә 2 балык ясадым, потому что мин үзем гороскоп буенча балык, кызым да балык. Уста сувенирлар җыелмасы белән татарлар яшәгән төбәкләргә сәфәр кылырга җыенуын да әйтте. Красноуфемский мәйданына беренче тапкыр җирле каләм ияләрен җыярга булганнар. Шигърият бәйрәмен Татарстанның Свердловск өлкәсендәге даими вәкиллеге белән Татар милли мәдәни мөхтәрият берлектә уздырды. Каләм тибрәтүчеләр моннан ары да киң катлам укучыга борчыган мәсьәләләрен шигъри юллар аша җиткергә уйлый. Сөйли каләм. Музыкаль шигърият кичәсендә катнашырга Свердловск өлкәсендә урнашкан авыл-калалардан мәдәниятне үз итүче тамашачы җыелган. Күңелләрендә туган хисләрен шигъри юллар аша аңлатырга тырыштылар. Җир шарында бармы соң ул татар яшәмәгән почмак? Әллә бармы, әйт, бәхәсче татар йөрми торган сукмак? Татар барда, хәтәр бар дип, әйтсәләр дә кай вакыт, йөрәгемдә кайнап тора татар каны һәр вакыт. Күңелемнән чыккан шигырь берәү, икәү дип әйтеп булмыйдыр ул менә үземчә. Мин алар барысы да менә күңелемнән чыккан. Барысы да минем алар шул кадәрле минем өчен якыннар. Менә халык ничек аны каршы аладыр, ничек аны ансы алардан сорарга мөмкин. Мин төрле авыл кыралларында уйныйм. Менә кубыз үзем ясап, кубызда уйныйм. Курайда безнең Башкирия якын булгас, аны да өйрәндем. Флейтада хәзер авылдашларыбыз менә гармончылары, тальян гармоннар үлеп беттеләр. Мин аларны җыеп алып, ремонтировать итеп, хәзер шул 4 тальян гармонны авылдашларыбызның сәхнәгә алып чыгам. Ялкын ансамбле татарлар яшәгән башка төбәкләргә дә үз моңнарын ишеттерә. Казандагы чыгышлары аеруча тәэсирле булган. Монда якын тирәдә 4-5 район безнең татар районнары. Анда 50-60 авыл, хәтта күбрәк тә. Менә әле бит бүген барысы да килмәгән. Барысы да килсә, әле бу залга сыймаслар иде. Ишеннән дә искиткеч күп икән. Каләм тибрәткән кешеләр, шигырь язган кешеләр, шигырьне бит кеше юкка гына язмый. Аның шигырь язар өчен ичендә таләп туа, теләге туа. Инде 100 ел сыкты шагыйрь. Ул бу эшкә бигрәк маһир. Халкымны каргаган тәкъдир һич уянмый йокысыннан,
канагат ул тормышыннан мәхрүм булып кыйбласыннан, хырлыгыннан буш калса да, дәүләтеннән, шөһрәтеннән аерылып колак какса да, битараф ул һич пошынмый, тапталган иркен юксынмый, шитлегендә бик тарсынмый, инкыйразга юл тотса да. Урал төбәге элегелектән каләм ияләренә бай яклардан санала. Мөхәммәд Нурмулланур Альфунис Шиһаповның берничә шигъри җыентыгы дөнья күргән. Кичәдә яңгыраган шигырьләрне дә тупланма буларак нәшер итәргә кирәк дигән фикерләр әйтелде. Шигырьләрен җыентыклап, җыеп, берәр китап чыгарсак бик шәп булыр иде. Бик әйбәт булыр иде. Бу очрашуда балалар әз булды. Менә монысы билгеле инде, кызганыч. Шушы матур сүзләрне, шушы матур җырларны, шушы бит җырлары да бит әле аның менә шушы шагыйрьләрнең, җирле шагыйрьләрнең дип әйтик инде сүзләрен язган. Алар нинди мәгънәле, туган илләре, туган яклары, туган авыллары турында. Шушы иҗади җимешләрне яшь сабыйларыбыз, укучыларыбыз тыңласа, нинди рәхәт булыр иде. Менә анысы билгеле кызганыч, балалар саны әз булды бүгенге очрашуда. Әмма, ләкин дип әйтәм, алдагы очрашулар әле тагын булыр. Башланган эш хуплана, тамырларын да җәйми калмас. Җимешләре дә шытып чыгар. Урал төбәгендә әлегедәй кичәләр шул нигездә оештырылган да. Бүгін менә шулар киләсе атна татарлар тормышында нинди вакыйгалар булыр, булар хакында җиткерергә тырышырбыз. Сезнең белән Флора Абдуллина иде. Сау булыгыз.